Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Театралештірілген тамаша, от чабышы милли уйыннар. Иртеге мейданда Сабантуй узачак. Уртак бейрем Түбән Камаларны Якутлар мәйданчығына шақыралар. Быйыл кулланышка тапшырырга планлаштыралар. Социаль ипотека буенча йортлар төзелеше дәвам итә. Психологик ярдәм, волонтерлар махсус хәрби операция зонасында хәлак булган солдатларның әниләре һәм тормыш иптәшләре белән аралаштылар. Җәйге каникулга чыктык, ата-аналарга балаларына юл иминлеге кагыйдәләре турында искә төшерергә киңәш итәләр. Сабантуйның баш батырына машина һәм тәке тапшырылачак. Төп бүләкләрнең иясе иртәге 6 июньдә милли бәйрәмдә билгеле була. Түбән Камалар һәм шәһәребез кунаклары өчен бай эчтәлекле программа әзерләнгән. Театралештірілген тамаша, от чабышы милли уйыннар. Сабантуйга танылган йолдызлар да чакырылы. Кемнәр алар? Бу хакта алдагы материалда. Сабантуй истә калырлык кунакларны шок катырлык булсын өчен мәктәпкә яшьтәге балалар, укучылар һәм артистлар көн сайын репетицияләргә җыела. Бүген әзерлекнең соңгы көне. Иртәгә милли бәйрәмнең пролог өлешендә 2000ннән артык кеше катнашачак. Быел төп программа шәһәрнең 60 еллыгына багышлана. Оештыручылар белдерүенчә, кунаклар өчен тематик мәйданчыклар эшләячәк. Һәрберсендә үз программа. Быелгы Сабантуйның төп яңалыгы якутларның аланчыгы. Кунаклар ысак дигән милли бәйрәмнәрен күрсәтәчәк. Без сиңа кызыбыз дип әйтергә бик шатбыз. Рәхмәт сезгә, әтием һәм әнием. Сабантуйга танылган артистлар да чакырылы. Тамашачылар алдында Ирке, Илназ Бах, Гүзәл Идрисова, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Фирдус Тимаев һәм башка җырчылар һәм иҗат төркемнәре чыгыш ясаячак. Милли бәйрәм 6 июньдә Илинка мәйданында узачак. Бәйрәм сәгать 9-да башлана. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Түбән Камаларны шулай Якутлар мәйданчыгына чакыралар. Алачак иртәгә 9-да эшли башлый. Кунаклар өчен сату ярминкәсе оештырыла. Осталар почмагында эш кораллары ясау буенча мастер-класслар үткәреләчәк. Шәһәрдәшләр хәрәкәтле уеннарда катнашып, Якут халкының милли ашларын авыз итә алачак. Мәйданчыкның тантаналы ачылышы 12-20 минутка билгеләнгән. Рәхим итегез. Сабантуй уза торган Илинка мәйданына автобуста барып җитәргә мөмкин була. Пассажирларны ташу иртәнге 7-дә башлана. Түбән Камалар һәм шәһәребез кунаклары уңайлыгы өчен рейслар 3 маршрут буенча оештырыла. Булар Бызов базары, Рамус Мол, Якыр сәүдә үзәкләре. Автобуска теләсә кайсы тукталышта утырып төшәргә була. 2 якка юл йөрү бәясе 92 сум. Мәйданнан соңгы рейс кичке 6 яртыда кузгала. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Тотарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Һәркем турында кайгыртып, бүген Пчелка төркеме волонтерлары махсус хәрби операция зонасында хәлак булган солдатларның әниләре һәм тормыш иптәшләре өчен психологик тренинг оештырды. Максатлары әлеге хатын-кызларга эмоциональ таяныч күрсәтү, бер-берсе белән тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге тудыру һәм тормышка яңа көч белән карарга ярдәм итү. Тулырак алдагы материалда. Сегодня Ксения Дмитриевна подготовила авторский тренинг для жен и матерей бойцов СВО. Өстәл артында махсус хәрби операциядә хәлак булган солдатларның якыннары, аларны уртак кайгы берләштерә. Тренинг авторы әйтүенчә, әлеге очрашуның максаты катнашучыларның йөрәктәге авырлыкларын җиңеләйтү, күңелләрендә җыелган борчулар белән уртаклашу. Свою поддержку я нашла в своих родителях.
они, как сказать, не дали уйти в себя. Очрашуга 12 кеше килгән, һәрберсенең үз тарихы. Резидә Шишкинаның улы хәбәрсез югалган булып санала. Хатын-кыз 2 оныгын тәрбияли һәм волонтерлык эшчәнлеге белән шөгыльләнә. Мондый очрашулар бик кирәкле һәм файдалы ди Түбән Камала. Знакомых, как бы находишь новых, у них какие-то другие интересы, как бы подтягиваешь. А привлекать как бы от плохого думать некогда. Я, конечно, не жалко, я как вспоминаю, я там плачу, да, но на это не надо зацикливаться. Надо вот какую-то судьбу, ну, пусть не волонтерскую, какую-то другую работу, что-то такое-то включиться там. Очрашу ахырында батыр уллар үстергән әниләр имбирле печеньеларны глазур белән бизәделәр. Һәркем бу эшкә иҗади якын килде. Камыр ризыкларын иртәгә шәһәр Сабан туенда сатачаклар. Кергән акча фронт өчен кирәкле әйберләргә тотылачак. Әлеге чараны Пчелки төркеме волонтерлары оештырды. Альбина Вәлиева, Вера Моратова, НТР яңалыклары. Дамкор оешмасы Түбән Камада социаль ипотека программасы буенча йортларның төзелеше ничек баруы турында сөйләде. Торак бинаның берсенең техник әзерлеге 59%-ка җиткән. Объектта түбә ябу эшләре бара, тәрәзәләр куела, инженерлык шелтәрләре монтажлана һәм территорияны төзекләндерү башланган. Икенче объектта эшләр 65%-ка үтәлгән. Фасадны буяу һәм эчке бизәү бара. Шулай ук тәрәзәләр урнаштыру һәм инженерлык шелтәрләрен монтажлау да башланган. Ике йортны да быел төзеп бетерү планлаштырыла. Ата-аналарга балаларына юл иминлеге кагыйдәләре турында искә төшерергә киңәш итә инспекторлар. Каникуллар үсмерләр үзләре генә калып, күп вакытларын олылар каравыннан башка үткәрә торган чор. Кайберәүләр балаларын авылга кайтарып куя, икенчеләр көне буе урамда иректә. Тик яткан велосипедлар да хәрәкәткә чыга. Соңгы 5 айда яшь Түбән Камалар катнашында 13 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Бер бала һәлак булган, 15-е имгәнү алган. Аларның 3-се җәяүлеләр, 4-се пассажирлар, велосипедчылар һәм индивидуаль мобильлек чаралары белән 3 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Узган ел шушы чорда 16 авария булган, аларда 17 бала зыян күргән. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтәм. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт, исән-имин булыгыз.